Hayırlı saatte hürmetli jür мың süyüşü tomoshachilarimiz. Yazның жылы сәламнәрен yollab, шын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Экраннар янына якынрак Рамил Тимерхәмит улы Тимербаевны чакырабыз. Бүгенге иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз тик сезнең өчен яңгырый. Беренче котлау хаты сезнең тормыш иптәшегездән булыр. Иске Күктау авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә туган авылында игелекле гомер кичерүче, минем өчен бик тә кадерле, газиз булган, яраткан кешем, тормыш иптәшем Рамил Тимерхәмит улы Тимербаевны ямьле язлар бүләк иткән 60 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Кадерлем, сиңа кырыштай ныклы сәламәтлек, тәнеңә тазалык, күңелеңә тынычлык, алдагы гомереңнең бәрәкәтле, өметле, шатлык куанышларга бай булуын телим. Сөеклем бар гомерен булмышын, туган хуҗалыгын үстерүгә багышлаган кеше. Эшләгән коллективында ихтирамлы хезмәткәр булды. Ә минем өчен җир йөзендә иң кадерле, иң яраткан кешем ул. Язмышыма бик тә рәхмәтлемен синең белән кавыштырганы өчен. Киләчәктә дә шулай пар канатлар кагып, тигезлектә, бәхетле, шатлыклы көннәрдә озын-озак яшәргә насыйп булсын. Әле бергә каршылыйсы алсу таңнарыбыз, якты көннәребез, тыныч төннәребез алда булсын. Юбилеең котлы булсын. Бу көндә сиңа нәрсә теләсәм дә ас сыман. Кайгы күрмә, ширне белмә, һәр чак яшә ямьле яз сыман. Күк йөзендә шиксез күп йолдызлар, иң яктысы фақат син генә. Җир йөзендә күпме кеше яши, иң кадерле миңа син генә. Юбилеең котлы булсын, телим бәхет кенә, сөендерсен һәр бер көнең, шатлыклар килеп кенә. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең Флюрә. Хөрмәтле Рамил Тимерхәмит улы, сезнең өчен җан атып яшәүче тормыш иптәшегезнең изге сүзләренә без дә кушылабыз. Һәм шушы хатта әйтеп бетерә алмаган теләкләрен сезгә җыр моң канатларында түкми-чәчми җиткерергә ашыгабыз. Минем кулларда, минем куллар синең кулларда. Очраштык без бергә юлларда, матур булсын алдан елларда. Син күземә кара, мин карыйм, күзләреңнән мин сине таныйм. Синең өчен матур йөзләрең, нурлы чәчеп тора күзләрең. Син күземә кара, мин карыйм, нурлы чәчеп тора күзләрең.
Үпүшләр кайнар хисләр бәйли. Сөю безне алга әйди. Кочып калам бүтән җаным белән. Бәхетемне синдә генә күрәм. Син күземә кара, мин карыйм. Күзләреңнән мин сине таныйм. Синең өчен матур йөзләрең. Нурлар чәчеп тора күзләрең. Син күземә кара, мин карыйм. Күзләреңнән мин сине таныйм. Синең өчен матур йөзләрең. Нурлар чәчеп тора күзләрең. Син күземә кара, мин карыйм. Күзләреңнән мин сине таныйм. Синең өчен матур йөзләрең. Нурлар чәчеп тора күзләрең. Син күземә кара, мин карыйм. Күзләреңнән мин сине таныйм. Синең өчен матур йөзләрең. Нурлар чәчеп тора йөзләрең. Синең өчен матур йөзләрең. Нурлар чәчеп тора күзләрең. Бүген бездә олы юбилей. Безнең өчен кадерле булган энекәшебезгә, туганыбызга, Рәмил Тимерхәмит улы Тимербаевка 60 яшь тулды. Без аның туганнары ихлас йөрәктән олы юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Тәненә тазалык, җан һәм күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге, бәрәкәтле, мул тормыш телибез. Безнең кадерле туганыбыз Иске Күктау авылында Мөслимә һәм Тимерхәмит Тимербаевларның ишле 9 балалы гаиләсендә 7нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Туган авылындагы мәктәпне тәмамлагач, белемен югары яркәйдәге 86-нчы һөнәри училищеда дәвам итә. Бәләкәй чактан ук техникага гашыйк булган егет, икедә уйлап тормый, тракторист, шофер һөнәрен үзләштереп, кулына таныклык алгач, хезмәт юлын туган авылында, урожай хуҗалыгында башлый. Арытаба изге егетлек бурычын үтәргә чик буе сакчысы булып хезмәт итә. Армия сафыннан исән-сау әйләнеп кайткач, яраткан хезмәтенә тотына. 1989 елга кадәр тракторист шофер булып эшли. Аннары фермада оператор вазифасын башкара. Кайда гына эшләсә дә, кадерлебез эшләгән коллективларында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Намуслы, фидакар хезмәте бик күп тапкырлар почет грамоталары, мактау кагызлары белән билгеләнде. Басу ярышларында һәрчак алдынгылар сафында булды. Без туганыбызга мең рәхмәтлебез. Түбәнчелек белән баш иябез. Бөек Ватан сугышында катнашкан сугыш ветераны, кадерле әткәебезне, хезмәт ветераны булган сөекле әнкәебезне яхшы итеп тәрбияләгәне өчен, әти-әни нигезен саклап, нурын сүндерми, балкытып яшәгәне өчен. Аллага шөкер, бүген туганыбыз пар канатлы. Яшьлек мәхәббәте югары яркә авылы сылуы. Флюра Рафаэль кызы белән танышып, кавышып, мал туарын, кош-кортын асрап, бакчаларында мулдан җиләк җимешләрен, яшелчәләрен үстереп, гөрләтеп дөнья көтәләр. Без аларга карап сокланабыз. Кайчан килсәк тә, йөзләре ачык, өстәлләре сый-нигъмәт белән тулы. Телләре балы, үзләре һәрвакыт ихтирамлы да, игътибарлы да, кунакчыллар да. Алдагы көннәрдә дә тормыш мәшәкатьләренә бирешми, муллыкта,
танышлыкта, барлыкта тигез картаярга. Тагында зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердән булып, күтәренке кәйфләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга насыйп булсын. Алдагы гомерең матур җыр кебек күңелле, сөйнишләргә бай булсын. Бәхетле, парлы, бәрәкәтле, озын гомер телибез сиңа. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Йөрәгеңнән чыккан яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Якты таңнар алып килсен сиңа. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Ихлас котлаулар белән туганнарың, абыең Әдәл, Гөлфинә, апаларың Флүрә, Фәнидә, Рәфит, Гөлфинә, энеләрең Рәсил, Гөлназ, Рәдис, Энҗе һәм барлык кеше туганнарың. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәмил Тимерхәмит улы. Сәламәтлегез нык булып, тыныч күңел белән тормыш бүләк иткән һәрбер көнне бәхет, куанычлар белән каршы алырга язсын. Ландыш Бахавиның иң матур җырларының берсе сезгә бәйрәм бүләге булып ирешсен. Итүрең шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең.